Пушкину снова приходят поэты, снова читают стихи. Пушкин шигырьләрен укыйлар һәм аның турында сөйлиләр. Бүген Казан үзәгендәге һәйкәл янына аның иҗатын яратучылар җыелды. Алар арасында президент Рөстәм Миңнеханов та бар иде. Ул беренчеләрдән булып шагыйрь һәйкәленә чәчәк салды. Аңа дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Казан мэры Илсур Метшин һәм барлык җитәкчеләр кушылды. Бу бәйрәм узган гасыр уртасыннан традициягә кергән. 2011 елдан алып ул рус теле көне буларак билгеләп үтелә. В произведениях Пушкина ярко прослеживается красота и величие, душевная простота и мудрость, сострадание и искренность русского народа. Все эти черты мы стараемся сохранить и сегодня. Рөстәм Миңнеханов рус теле һәм мәдәнияте үсешенә зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Алар арасында мөгаллимнәр, тел белгечләре, китапханәчеләр бар. Опера һәм балет театры сәхнәсеннән рус әдәбияты классикларының шигырьләре яңгырый. И на гранях их выше темных туч цепи гор стоят. Шагыйрь сыны янында иҗат әһелләре шигърият яратучыларга Пушкин әсәрләрен сөйли. Забуду все свои проклятия и тень измен моих, чужих ли. Бүген Пушкинның шигырьләрен русча гына түгел, ә дөнья халыклары телләрендә укыйлар. Аның иҗаты 216 телгә тәрҗемә ителгән. Татар иҗат әһелләре арасында да аның турында язучылар һәм шигырьләрен татарчага тәрҗемә итүчеләр күп. Ул үзе дә башка мәдәниятләр белән дә бик нык кызыксынган. Коръәнгә нисбәтле язылган шигырьләрен дә без аны беләбез. Шулай бит инде. Шуңа күрә Пушкинны без һәркайсыбыз да үзенеке итеп кабул итә. Аллаһ бөек, шәфкать кылып Мөхәммәдкә ачты ул Коръән сүрләрен. Без дә үрлек бөеклеккә. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан Пушкинның «Подражание Корану» шигырен татарчага тәрҗемә иткән. Ул бит Коръәнне өйрәнгән, алай гына да түгел, менә шундый катлаулы матур әсәр язган. Ул мин аның кайбер өлешен тәрҗемә итеп сәхнәләрдән укып тамашачыларга җиткердем. Александр Пушкин үз гомерендә бер тапкыр Казанда булган. Ул Пугачев восстаниесе турында материаллар туплау максатыннан Россия шәһәрләре буйлап сәфәргә чыга. Казанда узган 3 көн дәверендә ул татарлар, мөселманнар тормышы, башкалабыз турында соллы гына мәгълүмат туплаган һәм соңрак аларны үз әсәрләрендә чагылдыра. Татар халкы турында әйткән фикерләр бар, башкортлар турында да. Ул аларга шундый теге менә хөрмәт белән карый. Ул әйтә, һәркем дөньяда яшәргә тиеш, һәркем, һәр халык тигез ди. Рус телле глобализация ул Пушкиннан башлана һәм шуңа күрә Пушкинсыз татарларның яхшы итеп рус телен белүе күз алдына китереп булмый. Татар шагыйрьләре арасында иң беренче Габдулла Тукай Пушкиннан үрнәк алып иҗат итүен әйтә. 19 гасырдан башлап хәзергә кадәр татар әдәбиятына Пушкинның йогынтысы зур дип белгечләр. Пушкин кебек, Тукай кебек шәхесләр үзләренең зур иҗатлары белән шул милләтнең мәдәниятен дә, сәнгатен дә, гореф-гадәтләрен дә һәм иң беренче чиратта телен дә киләчәккә алып бара. Казан бүген әнә шулай Пушкин рухында яшәде. Бөек шагыйрьнең туган көне төрле халыкларны берләштереп, аларны уртак шигъри дулкында тибрәтте. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.